Тапшыруның алдагы матур сәламнәрен без Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзләренең бергә гомер итүләренә 15 ел тулган көннәрен, бәллүр, ягъни хрусталь туйларын якташларыбыз Хайровлар гаиләсе, Руфия Мансур кызы һәм Наил Кәлимулла улы каршылыйлар. Әлеге матур гомер бәйрәмнәре белән аларны ерак Мәскәү шәһәреннән Ханбековлар гаиләсе, уллары Радик, киленнәре Илмира һәм оныклары Ринальчик котлыйлар. Бүген безнең гаиләбез өчен бик матур, истәлекле көннәрнең берсе. Моннан 15 ел элек, 25 март көнне, безнең иң кадерле, газиз, сөекле, яраткан кешеләребез, без 3 балага якты тормыш бүләк итүче илаһи затларыбыз, әтием белән әниемнең никах көннәре. Нәкъ моннан 15 ел элек алар шушы тормыш юлында бер-берсен очратып, иңнәренә пар канатлар куеп, тормыш юлын башлаганнар. Шушы вакыт аралыгында күпме авыр да, матур да, шатлыклы да, бәхетле дә мизгелләр кичерелгән. Гаиләгә бер-бер артлы бәхет бүләк итеп, батыр уллар дөньяга якты аваз салган. Мин гомере буе әти-әниемнән бары аңлаучыл караш, нык терәк кенә сизеп яшәдем. Бүген дә алар безне яратып каршы алалар, юксынып озатып калалар. Инде оныкларын алар үлеп яраталар. Кадерлеләребез, сезне чын күңелдән бәйрәмегез, никах көнегез, бәллүр туегыз белән тәбрик итәбез. Сезгә киләчәктә дә бүгенгедәй пар канатлы булып, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, без балаларыгызга терәк, таяныч, киләчәгебезгә үрнәк булып, саулыкта, сәламәтлектә, озын-узак гомерләр кичерүегезне телибез. Мең рәхмәт сезгә, әтиебез, әниебез. Әти, әни, ике канатым сез. Мин бит бәхет кешесез барда. Сез булганга бер дә йөзем чытмый, басып барам тере кызларга. Сез булганга кылыч йөзләреннән мин елмайган килеш барамын. Кырыс язмышымның күзләренә язгы кояш булып карадым. Сез булганга йыгалмады давыл, тамырларым сезнең йөрәктә. Сезнең дугаларга башым салам, рухым сынып ярдәм кирәктә. Әти, әни, алтын канатларым, хыялларга кабат юл алам. Сезнең янда мин һаман да сабый, бәхетемә кереп югалам. Исән генә була күрегез дә, тигез, узак яши күрегез. Бала шатлыгыннан балкып торсын, гомер буе күңел түрегез. Әткәй, әнкәй, пар канатым, язмыш йөген салып иңнәремә, үткән чакта тормыш юлларын, жан сөенә, җиңеләя адым, белеп янәшәдә сез барын. Әткәй, әнкәй, минем пар канатым, сез булганга дөньям түгәрәк, иңне иңгә, жанны жанга куеп, яшигәле, яшик бергәләп. Кадерле Наил Кәлимуллович һәм Руфия Мансуровна, чын күңелдән матур теләкләргә кушылабыз һәм балаларыгыз юллаган күркәм җырны бүләк итеп сезгә тапшырабыз. Sizning өчен җырлардан, sizning дуаларыгызда, йөрим ерак юлларда. Гомерләр теләп җырлыймын, исәнлек теләп җырлыймын, sizning өчен җырлардан. Бирдегез безгә жәлләми, пар йөрәгегез көчен, рәхәтләр күрергә вакыт, яшәп үзегез өчен.
яхшы әткәй, әнекәй, Жаным тыныш сез барга Күпме бар гомер шул кадәр тигезлек теләп җырлармын сезнең өчен җырларда Сезнең дуаларыгызда йөрим ерак юлларда Гомерләр теләп җырлыймын исәнлек теләп җырлыймын сезнең өчен җырларда Барда яхшы әткәй, әнекәй, җаным тыныч сез барга Күпме бар гомер шул кадәр тигезлек теләп җырлармын сезнең өчен җырларда Сезнең дуаларыгызда йөрим ерак юлларда Гомерләр теләп җырлыймын исәнлек теләп җырлыймын сезнең өчен җырларда Гомерләр теләп җырлыймын исәнлек теләп җырлыймын сезнең өчен җырларда Сезнең өчен җырларда Наил Калимулла улы һәм Руфия Мансур кызы Хайровлар нык бәхетле кешеләр, дип башлый әле алдагы котлау хатын. Әйе, аларның бәхетләре 3 лошындай улларында. Һәм бүген алар әти-әниләрен яратып, нык хөрмәт итеп, аерым котлау хаты язганнар. Радик, Эмиль һәм Эльмир сезгә карап бары сыкланалар һәм йөзегезгә кызыллык китермичә яшәргә омтылалар. Еллар узган сайын әти-әни кадере тагын да кичәя. Йөрәкнең иң түрендә урын ала икән. Бүген сезнең парлы тормышыгызның бәллүр туе. Еллар санавына бирешмәгән, олы мәхәббәтнең, хөрмәт, ышанычның чагылышы булган матур көн. Бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Үткәннәре матур, бүгенге көннәре бәхетле, киләчәкләре өметле аларның. Бер тамчы суны икегә бүлешә белә торган зирәк акыллы, күз карашларыннан бер-беренең йөрәк авазын тоемлый алучы сизгер күңелле. Без балаларының шушы көндә дә иң зур таянычы булган иң кадерле кешеләребезсез. Кадерле әти-әниебез. Бәллүр туйыгыз белән котлап, сезгә бер-берегезгә таяныч, терәк булып, йөрәкләрегездәге җылы хисләрегезнең олыгайган көннәрегездә тагын да кайнаррак булып, алдагы көннәрдә дә пар канатлы, тигез пар булып, балалар һәм оныкчыкларның игелеген күреп, тагын озак еллар бергә гомер кичерүегезне теләп калабыз. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Беләбез, без малайлар белән мәшәкатьләр аз булмагандыр сезгә. Ләкин күрсәткән түземлегегез өчен олы рәхмәт. Картайган көннәрегездә 3 кыягыз булып, сезне яратып һәм хөрмәт итеп кенә яшәргә ышандырабыз. Әткәй-әнкәй, газизларым минем, сау-сәламәт кенә булыгыз. Сез бит безгә гөрләп үсәр өчен җылы, матур оя кырдыгыз. Сез булганда гына яшәү рәхәт, сез булганда дөнья түгәрәк. Тигезлектән Ходай айырмасын, яшәү язсын шулай бергәләп. Әти-әни, сез бит пар канатым, пар канатта ұшу бик рәхәт. Ярый әле сез бар янәшәмдә. Барсы өчен сезгә мең рәхмәт. Мәңге яшәсәгез иде, газиз әткәй, газиз әнкәем, йөрәк түремдәге яратуым кабат-кабат сезгә әйтәем. Әниемнең тәмле кыймакларын, бәлешләрен үлеп яратам. Әтиемнең эшләрешен күреп, шын күңелдән кайшак, шаккатам.
Her işinin de jayın bilip işli, tem taba ol şulay işinden, Әнкәй белән шикердәшеп яшәү сөендерә мине ишемнән. Без бәхетле, пар канатлар барда, әткәй-әнкәй очар канатыбыз. Тормыш юлларыннан әйдәп барыр, ары талу белмәс паратыбыз. Кадерле Хайровлар гаиләсе, Руфия Мансуровна һәм Наил Кәлимуллович, бар теләкләр дә чынга ашсын. Балаларыгыз сайлаган җырны кабул итеп алыгыз. Алтын һәм бриллиант туйларыгызны да бергәләп каршыларга язсын сезгә. Кирәк түгел алтын көмешедә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти янда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти янда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән юкка чыга ару талулар. Сый-хөрмәтле өстәл яннарында ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларга булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез